Кеше катлаулы холык иясе. Кеше серләр йомгагы. Наҗар Нәҗми әйтмешли, кеше күңеле һаман бөек сер. Гомер буе мин кешене өйрәндем, аны белергә, әсәрләремдә күрсәтергә тырыштым ди бөек рус язучысы Федор Достоевский. Ләкин мин аның серләрен әллә ни ача алмадым. Кешенең күңел серләрен өйрәнүгә гомереңне багышлау һич кызганыч түгел. Кешене аңлап бетерү мөмкин түгел. Хәтта кеше үзен үзе дә аңлап бетерми. Дөньяда ничәмә миллиард кеше яшәсә, шул хәтле холык. Һәрбер кеше үзе бер язмыш. Язмышларның ниндиләре юк, гадәтиләре, сәерләре, бәхетлеләре, бәхетсезләре, фаҗигалеләре, гаҗәйпләре, хикмәтлеләре, гыйбрәтчеләре. Тагы әллә нинди төрләре, бихисап. Ничәмә мең еллар миллиардлаган кешеләр күпме язмышларны күрә, кичерә, сөйли, гаҗәпләнә, уфтана, соклана. Ләкин шуларны аңлап та, сөйләп тә бетерә алган юк әле. Ничәмә мең еллар, ничәмә меңләгән язучылар, күпме кешеләр язмышлар хакында яза. Ләкин язып та, аңлатып та бетерә алганнары юк әле. Язмыш характерларны формалаштыра. Характер язмышны языша. Дөнья әдәбиятында уртак язмышлардан оешкан классик характерлар күпме бит. Рус әдәби классикасын гына ал. Князь Игорь, патша Борис Годунов, Простаков, Евгений Онегин, Базаров, Рахметов, Чичиков, Обломов, Анна Каренина, Каратаев, Карамазовлар, Егор Булычев, Павел Власов һәм башкалар. Һәрберсе ниндидер социаль катламлы, катлаулы язмышлы, чор сулышын чагылдырган зур типлар. Уртак язмышлар йөзәр, меңәр, хәтта миллионнар. Бер төрле социаль тарихи шартлар меңәрләгән уртак язмышларны барлыкка китерә. Һәрбер кеше язмышы үзенчә кабатланмас. Әмма күпләре өчен уртак яклары да бик күп. Меңәрләгән кешеләр язмышыннан ил, халык язмышы оеша. Алайда уйлыйм уйларны, булайда уйлыйм уйларны. Ничек кенә уйласам да, аңлый алмыйм дөньяны. Аллы гөлле гөл чәчәк, фани дөнья үтәчәк. Алтын икән бу дөнья, көмеш икән бу дөнья, кадерен белеп көткән иргә сәхрә икән бу дөнья. Атаң аңлатыр үгет биреп, дөнья аңлатыр артыңа тибеп-тибеп. Аш күзеңне, дөнья бу. Башыңны мендәр астына тыгып кына дөньядан качып булмый. Бу дөньяда кая барсаң да бер әттәхият. Әттәхият намазда утырганда укыла торган дуга. Ягъни дөньяда кая барсаң да бер көйгә салынган кагыйдәчелек димәкче. Бу дөньяда һәр кем көтүче. Ягъни һәр кемнең үзенә күрә көтүе бар. Гаиләсе, тормышы, вазифасы, үзенә тапшырылган яки үзенеке булган кемнәрне дә булса идара итә һәм алар өчен җавап бирә дигәннәр. Бу дөньяның көйе бар, 40 төрле чөйе бар. Дөнья артыннан куып кем җиткән? Дөнья бакча. Берәү үсә тора, берәү пешә, терәүе төшә тора. Дөнья белән диңгезнең төбе юк. Дөнья бер алдын, бер артын күрсәтә. Дөнья бер бездән генә калмаган. Ягъни дөнья бер синнән, миннән генә калмаган. Бер бездән генә түгел, ата-бабадан калган. Дөнья бер генә килә. Дөнья бер көйе генә тормый.
Дөнья бер синең, минем өчен генә түгел. Ягъни, үзеңне генә кайгыртып эгоист булырга ярамый дигәннән әйтәләр. Дөнья бөтен дөньяныкы. Дөнья булгач, бар да булыр. Дөнья булгач, төрле вакыт булыр. Дөнья гармонсыз да биетә. Дөнья гали. Дөньяга сыймасаң, межага сыярсың. Ягъни, элекке игенче ничаклыгына дулап караса да үз өлешенә тигән кечкенә җир межасыннан аша сикереп чыга алмавына мисал йөзеннән әйтелгән. Дөнья давыл тоткан дарья, айкый да чайкый. Дөнья гел алда гел генә булып тормый. Дөньяда кунак булу яхшы, хуҗа булу тагы да яхшырак. Дөньяда торганда 9 кырлы булырга кирәк. Ягъни, яшәү өчен көрәштә бик сыгылмалы булырга һәм көрәшнең күп төрле алым методларын белергә кирәк дигәне. Дөньяда торсаң, күрерсең һәр көнне бер инкыйлаб. Дөньяда торсаң, торганыңның эзе калсын. Дөнья дигән күндертә, ташны тауга менгертә. Дөнья җай белән, ботка май белән. Дөнья йорт сайын морҗа, морҗа сайын төтен. Дөнья ике йөзле, ягъни каршылыклы димәктә. Дөнья төбе думбара, ягъни үз көеңне уйнап кал димәкче. Дөнья ике хатынлы кеше кебек. Берсен ризалатса, икенчесе үпкәли. Ягъни кешеләрнең бер-берсенең бәхетеннән көнләшүләренә карата көлеп әйтелгән. Дөнья иркен, сиңа да, миңа да җитә. Дөнья иркен, һәр кемгә дә урын бар. Дөнья киң, синдә сыярсың, миндә. Ягъни, бер-берсеннән дөньяны күпсенүче, бер-берен эзәрләүче һәм шуннан тәм табучы тар күңелле, вак табигатьле эгоист кешеләргә карата әйтәләр. Дөнья куласа, әйләнә дә бер баса. Кечле дә син, кешсез дә син, кеше дигән бөек зат. Ашып кына карап булмый, күңелең хикмәтле йозак. Йолдызларга менәсең син, галәмнәрне гызәсең, ә үзең син 100 галәмнән серлерәк бит, сизәмсең. 100 диңгезне кичәсең син, 100 диңгездә батмыйсың, ә кайвакыт бер баткактан чыгар әмәл тапмыйсың. 100 кайгыга түзәсең дә, бер кайгыдан авасың. Белмисең син үз көчеңнең чамасын. Моңсуланма, юктыр бәхет булмас ул димә. Ераклардан дәшә киләчәгем, үтәр юлың көлеп яз килеп. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет берешеп таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет берешеп таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Үтәр барда, үтәр икеләнмә,
Ташдыр ул һәрбер күңелдә. Елмаермын әле бу тормышта, тоташ кошлар гына түгел. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз көн соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз көн соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Елмаерман, әле елмаерман, ташып агар уртак шатлыклар. Юк санарлар мине тыңлаучылар, сагынырга ярый җырым бар. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз көн соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз көн соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсен. Минем дә бар әле яшнәсен. Кеше җир шары, сынлы җир шарын хәзер үзенә буйсындырып бетереп бара. Кеше җиргә хуҗа. Ул үзен хәтта җирдән көчле һәм зур итеп күрмәкче. Үзен үлемсез итеп тоймакчы. Төрле юанышын, иллюзиясын китереп чыгара. Туудан калмаган үлемнән калмас дигәннең кешегә генә түгел, кешелеккә кагылуын да онытып куя. Оныта, җир җиһанда аша. Җиһанда җир тузан бөртеге чаклы. Җирдә кеше үзе тузан бөртеге хәтле. Кеше акылы тапкан атом бөртекләрнең бөртеге. Шул бөртекнең таудай куәтенә кеше хуҗа. Хуҗа була алмаса, куәт хуҗа. Дөнья күрми, дөнья кешесе булмассың. Дөнья кашсаң куа, кусаң каша. Дөньяны аңладым, аңлата гына алмый. Дөньяның атасы, анасы юк. Ягъни үзеңә таян димәкче. Тормышның бер кие тормавына, җаена төшенеп булмауга яки синең җаеңа гына тормавына мисалдан әйтелгән. Дөнья 4 капкалы. 3 капкасын япсалар, берсе ачык кала. Ягъни авыр хәлдән чыгу турында. Дөньяның җае китсә, кыймакның мае китә. Дөнья хәлен белеп булмый. Дөньяның яхшысы да үтәр, яманы да үтәр. Дөнья синең белән калса да, син дөнья белән калмассың. Дөнья ул ата казга да сәлам бирдерә. Элек каз муен дигән авыру булып, муен борылмаганда «Әссәламәгаләйкем, ата каз» дип казга сәлам бирәләр иде. Шуннан алынган булса кирәк бу мәкаль. Дөнья үтәр дә китәр, калганы безгә җитәр. Мәзәкчесе. Мәндиләрнең күршесе үлем түшәгенә яткач, Өгелеп җиңги мәндине, бар, бабайның хәлен бел, юанычлы сүзләр әйт, дип анда кертеп җибәргән. Мәнди үзенчә юанычлы сүзләр әйтәм дип, үлә торган кешегә шулай дип әйткән имеш. Дөнья чәчәк, исне дә башка кешегә бир. Әдәм дөньяга мусафир.
Әйләнә дөнья, әйләнә, әйләндереп салмасын, әйләндереп салганда да байдан арыш алмасын. Ягъни, элекке ярлыларның авыр тормышта да байгуралар, кулаклар тырнагына эләкмәскә тырышуларын, горур йөрәкле булуларын күрсәткән мәкаль. И дөнья, буялган йонга, буялсайы мамыкка рәхәт булыр иде халыкка. Бу элекке сүз. Тормышның рәхәт булмавыннан җырланып әйтелгән. Илдән илгә җилеп үтсәң дә, бу дөньялар сиңа да калмас. Ягъни, хәлең, көчең, яшьлегең, малың белән артык масайма дигәндәй. Кечкенә тәрәзәдән дә шундый дөнья күренә. Кеше дөньяга бер килә. Кеше дөньяда 3 көнлек кунак. Кешене кеше өйрәтми, дөнья өйрәтә. Кеше йөрәгендә бер матурлык туса, күрми генә үтмик тынаклыкка сылтап. Күтәрик без аны биек-биек итеп, күтәрик без аны өскә ике куллап. Җиргә күмелсә дә алтын күгәрми дип, кыры юатулар кайсыбызга кирәк? Вакытында әйткән рәхмәт сүзе кайчак алтын тауларыннан була кыйммәтрәк. Кеше йөрәгендә бер батырлык туса, күрмәмешкә салынып үтеп китмик тизрәк. Батыр йөрәкләр дә җылы сүзгә мохтаҗ. Батырлыкны да бит кешеләр хуплау кирәк. Кеше булып югарыга менсә, уйламыйк без аңа кирәкмәс дип терәк, бик менгән саен терәк ныгырак кирәк. Биек җирдә анда җил көчлерәк, давыл күбрәк. Бүтәннәрне, туган тумачасын яраткан кеше, туган җанлы кеше. Туган халкын яраткан кеше, олы җанлы кеше. Бүтән халыкларны якын күргән кеше, илдә ихтирамлы кеше. Кешелекне яраткан кеше, чын җир була. Изгегә ярасаң, изгегә китәр. Изге кеше идел кичә. Изгелек авыр эш түгел, ачык йөздә тәмле сүз, өченчели изге эш. Изге кеше Ходай бәндәсе. Изгелек җирдә ятмас. Изгелек итә алмасаң, яманлык итмә. Изгелек эшен озакка сузарга ярамый. Изгенең күңеле көзге. Изге кешегә инәлсәң, Ходай сине сөяр. Яман эшкә инәлсәң, Ходай түбәңнән убар. Изге эшне эшлә, син барасы җиргә алдан барыр. Изге эшнең иртәсе яхшы. Bir kimgə yox qarın işim, Күннән күн, күндә шарта. Гади булсаң кыен икән, Җан дусларда бер сата. Күзләремнән яшьләр тама. Бахыр җан бу димәгез, Йөрәгемне телсәгез дә, Җырларыма зинһар тимәгез. Күзләремнән яшьләр тама. Бахыр җан бу димәгез, Изгелекләр эшлисеме бар, Юлларымны зинһар бүлмәгез. Кыл яхшылык, көт явызлык, Дисәләр дә кайчагын, Изгелекләр эшлимен дә, Алданам мин күн саен. Күзләремнән яшьләр
матур жырға тең ғөмірлер, изгіліклер эшләп узар. Ғөмір қысқа бір китермін, тик жырларым тұрып қалырлар. Күзләремнән яшьләр тама, бахырҗан бу димәгез, йөрәгемне телсәгез дә, җырларыма зинһар тимәгез. Күзләремнән яшьләр тама, бахырҗан бу димәгез, изгелекләр эшлисеме бар, юлларымны зинһар бүлмәгез. Күзләремнән яшьләр тама, бахырҗан бу димәгез, изгелекләр эшлисеме бар, юлларымны зинһар бүлмәгез, юлларымны зинһар бүлмәгез, юлларымны зинһар бүлмәгез. Әгәр кешедә кешелеклелек, хикмәтлелек тойгысы булмаса, җәмгыять үзе аның цивилизациясе булмас иде. Әгәр бу тойгы булмаса, әйтик, Исмәгыйль Тасимов кебек кешеләр руда чыгарып, рудниклар корып, тау мәктәпләре ачтырып та маташмас иде. Әгәр бу тойгы булмаса, Гали Хөсәенов кебек ярлы адамнар кырык тартмашы булып, тиенлек акча җыю кәсебенә керешеп китмәс тә, соңыннан атаклы байга, миллионерга әйләнмәс иде. Әгәр бу тойгы булмаса, бөек шешен кулына думбырасын алмас, халыкларны хәйран калдырып, кыбайырлар, җырлар чыгармас иде. Хикмәт кыры баюда, мал-мөлкәт җыюда, бай исеме, шешен исеме, түрә исеме күтәрүдә түгел, ә кыйммәткә, хаклы донга, олы бәһагә ирешүдә. Әгәр рудачы Исмәгыйль Тасимов үз табышы исәбенә Санкт-Петербургта 1773 елда соңыннан Тау академиясенә әвереләчәк Тау мәктәбен ачтырмаса, аның исеме тарихларга кереп сакланмас, олы даны булмас иде. Әгәр Галибай Хөсәенов миллионнарын мәктәп, мәдрәсәләр ачарга, балалар укытуга сарыф итмәсә, шәфкатьле меценат, игелекле зат дигән ат ала алмас иде. Әгәр бөек шешен ялкынлы кобайырлары белән яшь Салават батырны азатлык көрәшенә дәртләндерә алмаса, халыкны 1812 елгы Ватан сугышында Рәсәйне яклап күтәрергә өндәмәсә, атаклы ил шешене исеменә лаек була алмас иде. Табигый уй-теләк кешене яшәтә, изге күңелле, игелекле эшләр аны данлы, кыйммәтле итә. Кыйммәткә, дан шөһрәткә кемнәр генә кызыкмас икән. Тик әлеге дә баягы нинди юл белән, ничек? Даныннан бигрәк дәрәҗәсенә кызыкканнары күп. Адәм бәгыре таштан каты, майдан йомшак. Кешене кызганма, кызганыч булырсың. Яне кешене кызгансаң, үзең кызганыч булырсың. Кызганма кешене, кызганыч булырсың. Ягъни кызгану еш кына кызганылган кешене кимсетә, аны кызганучыга бәйле ясый яки аны мескенлеккә иретә, яки кызганучы үз хәле белән һавалана, эксплуатациялый, яки тегесе начар кеше булса, кызганучының яхшылыгыннан файдаланып, нәтиҗәдә аңа зыян итә. Шундый очракларда һәм кызлар белән егетләр арасында әйтелә. Кеше таштан каты, шешектән нәфис. Куян җылаганга карап, аучының күңеле йомшармас. Сорама байдан, сора шәфкатьледән. Яралы кошка таш атмыйлар.
Агач хәтта үзен кисүче кешегә дә күләгә бирә. Рәхимле бүре рәхимсез адәмнең баласын асраган. Ай туышыннан кеше йөрешеннән билгеле. Әйбер ныклыгы белән кеше әхлагы белән сынала. Кеше холкын күзәт, үзеңнекен төзәт. Күркәм кием тән зиннәте, күркәм холык җан зиннәте. Күркәм холык изге юлдаш. Холыклының күңеле хуш. Һәр кемгә үз холкы яхшы күренер. Яхшы холык дошманыңны дус итәр. Кешегә гел нидер җитми. Гомер буе шулай. Бар нәрсәсе җиткән кеше сирәк була бугай. Сабый чакта акыл җитми, яки җитми кешең, ярты юлда туктап кала бик күп кенә эше. Үскәч сине алып китсә юллар ерак-ерак, җитми башлый яланаяк йөгереп үскән сукмак. Җитми бодай басулары, җитми тургай җыры, җитми дуслар елмаюы, җитми җанга җылы. Кеше кымсыз түгел, ләкин җитми бик күп нәрсә. Батырлык җитми кайвакыт, ир булсаң да гәрчә. Сабырлыклар җитми безгә. Иң кирәк чакта ашыгып изге хисләрне тапшырабыз ятка. Кайвакыт җитми тугрылык, я усаллык җитми, җанны майдай эретерлек, я йомшаклык җитми. Җитми бәхет, җитми дөнья, әллә ниләр җитми. Бар нәрсәне җиткерергә гомер җитеп бетми. Әрнемә йөрәгем, әрнемә, авыр яраларга түзә бел. Көн белән төн кебек, шатлыкта, кайгыда, ширатлашып килә безгә гел. Узган гомерләргә үкенмик без, алтынга тиң еллар арасы. Югалтмыйча барын, үзеңе югалмыйча, нурлар сибеп алга барасы. Йөрәк ул һәркемдә бер генә, эзлә үз юлыңны, сабыр бул. Тормыш баскычыннан күтәрелү авыр, кыенлыклар артта калыр ул. Узган гомерләргә үкенмик без, алтынга тиң еллар арасы. Югалтмыйча барын, үзеңе югалмыйча, нурлар сибеп алга барасы. Ятларга сер бирмә, сынатма, тезгенен җибәрмә куллардан. Барган атта арый, ял итсәң дә ярый, юлларыңны башла яңадан. Узган гомерләргә үкенмик без, алтынга тиң еллар арасы. Югалтмыйча барын, үзеңе югалмыйча, нурлар сибеп алга барасы. Узган гомерләргә үкенмик без, алтынга тиң еллар арасы. Югалтмыйча барын, үзеңе югалмыйча, нурлар сибеп алга барасы. Югалтмыйча барын, үзеңе югалмыйча, нурлар сибеп алга барасы.
алга барасың. Адамда үз билдеклелек көчле. Аны үзе эшләгәне күбрәк сокландыра, хәтта масайтып җибәрә. Тирә юнендәге дөньяның камиллегенә, илаһи бөеклегенә артык игътибар да итми, сокланмый һәм гаҗәпләнмий яши бирә. Бу ни гаҗәп? Күпме гомер яшәп, тәҗрибә туплап, күпне белеп бетерсәм дә, үз-үземне белеп бетерә алмыйм. Бетерә алмамдыр. Һәр адамга үзе дә мәңгелек сердер. Һәр адамның үз күңел төбендә белеп аңлап бетмәс серләр саклана диләр. Берәүләрдә ул азрак, икенчеләрдә күбрәк булуы гына мөмкин. Адамның яна шундый гадәте дә бар. Хәтта ул үзе генә белгән, үзе кылган кайбер гадәтләрен үзеннән үзе төпкәрәк яшерә. Аны бүтән кеше белү түгел, үз белгәнен оныттырлык итеп яшерергә тырыша. Алар онытылыр-онытылмас, аңлы һәм аңсыз сергә әверелә. Адам күңеле һәм хәтере фильтр шикелле яхшысын яхшыга, яманын яманга айырып, яхшысын хәтер түрендә, яманын күңел төбендә саклап күрәсең. Төптәгесе юшкын булып утырганы заманнар үтү белән юыла һәм онытыла да торгандыр. Бу да адам табигатының, Ходай кыдрәтенең бер әйбәт ягы минемчә. Адамның күңелендә бар булган яхшысы яманы тулып, тулышып, үзлексез кайнашып торса, күңел бәгыр дигәнең бер үзеннән үзе шартлар иде. Бармыни бездә гомумән шан кеше кадерен белү. Без аны кайдан белик, мискин үлеп аңлатмагач. Безгә хөрмәт безнең кулыбызда. Жан биргәнгә жан бирер. Кесәсенә хөрмәт итмә, кешесенә хөрмәт ит. Кеше булмаган кеше кадерен белми. Кеше мине кеше дисә, кешедә минем эшем бар. Кеше мине кеше димәсә, кешедә минем ни эшем бар. Кешене кадер итсәң, кадерин артыр. Кешене хөрмәтләү, үзеңне бәяләү. Кадерләсәң кешене, кадерләрләр үзеңне. Син нинди күз белән карасаң, сиңа да шул күз белән карарлар. Үзеннән үзгәне әүлия дип бел. Ягъни кешедә яхшылык күрә бел дигәннән. Үз кадерен белгән кешене кадер ит. Шәшәк кадерен белгән кеше кадерен дә белер. Акылның галәмәте түбәнчелек, ахмаклының галәмәте тәкәбберлек. Баш игәннән баш авыртмый. Зур кеше янында үзең дә бер аршын үсәсең. Иелгән башны кылыч кисмәс. Йөрәгеңне югары тотсаң, борыныңны түбән тот. Кешегә шәфкать итеп юл бир, зурга хөрмәт итеп кул бир. Кеше күңеллелек кешенең күрке. Кешелек итсәң, олылык күрерсең. Кешелек итсәң, олылык табарсың, олылык итсәң, кешелек табарсың. Кешеләр олыга буйсына, әнеләр агага буйсына. Кешегә кешелек бирсәң, үзең олылык алырсың. Кешегә кешелек итәм дип, башыңны идәнгә бәрмә. Олыларга хөрмәт ит, кешеләргә шәфкать ит. Олыларны олыла, үзеңдә олайырсың. Олылар сүзен тыңламасаң, олайганчы игелек күрмәссең. Олылыгың арткан сайын кешелегең артсын. Син үзеңне зурлама, кеше сине зурласын. Үзенең башын зурсынган, кешенең башын хорсынган. Үзен үзе олылаган кешек булыр, үзен үзе кешекләгән ала булыр. Үзеңнән зурга юл бир. Югарыга утыртмыйлар.
түбәнгә мин утырмыйм. Җимешле агачның башы түбән. Йолдыз бик югарыда кое төбенә төшә. Агачта җимеш арткан сайын бутагы күтәрелми. Ашлык туйган сайын башын түбән ияр. Җимешле агач иелеп торыр, кешеләр аңа терәк куяр. Тук башак аска иелә, буш башак өскә үрелә. Юлга чыктым. Кыен юлга, авыр юлга. Атлый бирәм карамыйча уңга, сулга. Бу юлны бит инде күпләр таптап үткән. Атлаулары нигә булай авыр икән? Җилләр бәрә әле уңнан, әле сулдан, чык син тизрәк дигән кебек, чык бу юлдан. Әле усал бүре булып улыялар, әле угры карак булып сызгыралар. Тик мин һаман үҗәтләнеп атлый бирәм. Чөнки шул мин бер нәрсәне яхшы беләм, кыен булган сайын юллар кадерлерәк, бер кызыксыз җиңел юллар нигә кирәк? Авыр булсаң, авыр бул син әйдә юлым. Эштән генә арып талмас ике кулым, сәламәтлек, саулык бирсә газиз Аллам, авыр диеп юлларымнан туктап калма. Киртәләрне үтә-сүтә атлап киләм. Юл ышымда илаһи бер балкыш күрәм. Күз буучы ялган мираж, балкышмы ул? Хыялы бер хыялмы ул? Ялгышмы ул? Ни булса да җаным һаман шунда тарта. Барган сайын күңелем үсә, көчем арта. Бу сихерле, серле көчтән ничек китим? Хыялый шул бу җангынан ни хәл итим? Киеләнмәсәң дә үтә, киеләнсәң дә үтә. Беркем куып тоталмаган дөньяны көтә. Беркем куып тоталмаган дөньяны көтә. Барганы бара тора, калганы кала тора. Барганы бара тора, калганы кала тора. Гаиләми мин дөньям тыныч, исәнлегем генә булсын. Йөрәгем яна тора, йөрәгем яна тора. Тулды дигәч түгелә, булды дигәч борыла. Җайланып китә чыккандай Хызыр Ильяс юлыма. Җайланып китә чыккандай Хызыр Ильяс юлыма. Барганы бара тора, калганы кала тора. Барганы бара тора, калганы кала тора. Гаиләми мин дөньям тыныч, исәнлегем генә булсын. Йөрәгем яна тора, йөрәгем яна тора. Üzüngән үзен бетерер, тыныч эшен бетерер. Ризалыкта яши белсәң, Ходай үзе көч бирер. Ризалыкта яши белсәң, Ходай үзе көч бирер. Барганы бара тора, калганы кала тора. Барганы бара тора, калганы кала тора. Гаиләми мин дөньям тыныч, исәнлегем генә булсын. Йөрәгем яна тора, йөрәгем яна тора. Тормыш көйе үз җаенда алга бара да бара. Мин көйен генә көйләдем, сезгә уйларга кала. Безгә барыбер бу дөньяны армый көтәргә кала. Барганы бара тора, калганы кала тора. Барганы бара тора, калганы кала тора. Гаиләми мин дөньям тыныч, исәнлегем генә булсын. Йөрәгем яна
йөрәгем яна тора. Гаиләм мин дөньям тыныч, исәнлегем генә булсын. Йөрәгем яна тора, йөрәгем яна тора, барганы бара тора. Кеше табигатьнең аерылгысыз җан иясе. Аның тәне, җаны, рухы, бөтен барлыгы табигать билгеле мөхит эчендә яши. Кеше җаны тәне белән эш рәхәтне татый. Һава сулап яшәү, ашау, җинси мөнәсәбәт рәхәте. Бу ягы белән хайваннан әллә ни аерылмый. Әмма ул барыбер бу эш рәхәтне җаны, тәне белән көчлерәк тоядыр. Ул яшәү, табигать ямын һәм тәмен дә тәне җаны белән генә түгел, күңеле аша үткәреп, тирәнрәк тоя, көчлерәк кичерә булыр. Кеше акыл иясе. Ул шушы рәхәтләрне татып кына калмый, акылы белән тирәнрәк аңлый, рухы белән югарырак бәяли. Тән рәхәте аңа җан рәхәте бирсә, җан рәхәте рухи рәхәтлеккә илтә. Кеше дөньяда җан тән рәхәтен кичереп тынычлыкта яши, үзен дә, рухын да кинәндерә. Шул ягы белән кеше табигать баласы гына түгел, галим Паскаль әйткәнчә, уйлый торган сабагы. Ай уртак, көн уртак, яхшы кеше уртак. Алтынның җисеме, яхшының исеме югалмый. Берәү кыйы казыр, меңәү суын эчәр. Бөек тауны ерактан күр, башына барма. Яхшы әдәмне ерактан ишет, каршына барма. Ягъни, бөек тауның түбәсен күреп төбенә барма, яхшының атын ишетеп өенә барма. Күп вакыт яхшы кеше дип исем чыгарган кешегә эшең төшсә, алай булып чыкмый. Бөек тау ерактан күренсә дә, түбәсенә чыгу авыр. Бөек түбәгә менсәң, күзең ачылыр. Әдәмнең яхшысы эштә беленер. Исән чакта йөреп кал, яхшыларны күреп кал. Кеше сине яхшы димичә, яхшымын дип әйтмә. Кыйдан су ичкән, казыганга рәхмәт ди. Күләгәгә сыенган, агач утырганга рәхмәт ди. Үзең яхшы булсаң, бар эшеңдә тәмам булыр. Шәмнең яктысы төбенә төшмәс, яхшының кадере якынына беленмәс. Яхшы ай белән көндәй, яхшылыгы һәр кемгә бердәй. Яхшы атның йөреше тигез, яхшы кешенең холкы тигез. Яхшы атның тешен карама, яхшы кешенең яшен сорама. Ягъни, яхшы кеше булу яшькә, картка карамый дигәннән. Тешен карау ул атның яшен тешеннән карап белү икән. Яхшы атны яллаучы күп, яхшы кешене алдаучы күп. Яхшы белән сөйләшсәң, күңел ачылыр. Яхшы булсаң, якын күп. Яхшыга озак гомер иттем дип үкенү юк. Яхшыга яхшылык кылсаң, бише белән кайтарыр. Яхшы әдәм кайгырса, кайгысын илгә белдермәс. Яхшы кеше гәүһәр ташы. Яхшы кеше җан җәннәте. Яхшы кешенең гайбәте күп булыр. Ягъни, яманнар аны күрә алмаслар, гайбәт оештырырлар дигәннән. Яхшы кешенең эше белән тышы бердәй була. Яхшы килде дигәнче, якты килде дисәне. Яхшы килсә, якты чырай белән. Яхшыларга катнашкан яхшы булыр. Яхшының башы авырмас, авырса да картаймас. Яхшының бер сүзе 1000 алтын. Яхшы янында яхшырасың. Һәм яхшы кешегә һәм яхшыларга катушы мисалдаш мәкалләр дә бар. Көйдерсә дә көн яхшы.
Шешек булган җирдә балда булыр. Яхшы ат үзенә камчы тидертмәс. Яхшы атка дилбегә кагу да җитә. Ат яхшы булса, юл кыска була. Аргымак ат юл башлар. Аргымак менгән арымас. Бал корты бал алыр чәчәген белә. Яхшы ат богаусыз йөрмәс, алама атка тышау да тимәс. Яхшы ат картайса да йөрешен куймас. Болот әйтте: "Әй кеше, юл сайларга теләсәң, сайла минем юлымны, монда киңлек, монда ям." Дулкын әйтте: "Әй кеше, сайла минем юлымны. Су юллары озын юл, тугайлы да болынлы." Бәхәскә кушылды җил. Үз сүзен әйтте ул да: "Җил юллары кыен юл, чык кеше шушы юлга." Кеше әйтте: "Җаннарым, һәммәгезне аңладым. Болыт юлын алырмын, киңлек өчен хыялга. Дулкын юлын алырмын, дәшсен өчен гел алга. Җилнең юлын алырмын, тынгысызлыкка, җанга." Кемнең киләчәге, бу юллар кем язмышы. Һәммәбез килгәнбез бер яшәргә, бу юлларны кирәк үтәргә. Онытма очраткан йөзләрне, онытма туган туфрак барлыгын. Канатын җәеп кышкырасың син, бу дөньяны кирәк гизәргә. Юллардан сайласаң дөресен, син күрәрсең аның шикләрен. Тайпылып юл бирерсең оныкларга, бу юлларны кирәк узарга. Аннары белмисең ни барын, аннары бар юллар Худайга. Син кайгырма, барда әйбәт булыр. Эх, оныклар төзегән юлларда, син кайгырма, барда әйбәт булыр. Оныклар төзегән юлларда, оныклар төзегән юлларда, оныклар төзегән юлларда. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез "Кеше күңеле һаман бөек сер" исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Сәнбәтнең татар халык мәкальләре, Гайса Хөсәйновның таштагы язулар җыентыкларыннан алынды. Резеда Валиева һәм Фәнис Яруллинның шигырьләре кулланылды.
Ә инде музыкаль яктан Габделфат Сафин башкаруындагы «Хафаланма күңел» исемле җыр, Илшат Вәлиев башкаруындагы «Юлларым», Гүзәл Диникеева башкаруындагы «Алтынга тең еллар арасы», Лилия Бектимирова башкаруындагы «Барганы бара» һәм Илназ Сафиюллин башкаруындагы «Юллар» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.